Районның барлык авыл советы авыл биләмәләрендә дә өлкәннәр көне зур оешканлык, җанлылык белән үткәрелде. Иске Күктау авыл советы авыл биләмәсенә караган Красный Октябрь авылында да өлкәннәр көне олылап билгеләп үтелде. Авыл мәдәният йорты мөдире Әлфия Байтукова шул чәчле апалар, абыйлар өчен күңелле программа әзерләгән иде. Ике авыл бергә үткәрәбез бит инде без. Рәхмәт инде Совет, авыл советы, хакимият башлыгы ярдәм итте продукция белән. Аннан безнең Миләш магазины бар бит Яркәйдә. Шул Миләшәбез үзебезнең авыл кызы шул ярдәм итте. Бергәләшеп үткәрәбез. Аллага шөкер, кем матур. Җырларбыз, биербез, чәй эчәрбез, сөйләшербез, терләшербез. Билгеләнгән сәгатькә авылның апа-абыйлары матур күлмәкләрен киеп, авыл мәдәният йортына ашканды. Һәр берсенең теләкләре бер. Дөньяларыбыз тыныч, имин булсын. Улар көне белән, зур бәйрәм белән, дөньяларның иминлеген теләп, бәхет теләп, шушында җыелдык. Мәдәният йортына килеп керүчеләрне Башкортстанның атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, элекеге тракторчы Йөзбикә Миннебаева тальян моңнары белән каршы алды. Иң тәүдә бәйрәмгә җыелучыларны авыл биләмәсе башлыгы Ратмир Мөбәрәков тәбрикләде. Иң җылы сүзләрен, рәхмәтләрен җиткерде. Хөрмәтле апалар, абыйлар, әле кичәгәрәк кенә шушындай мул табыннар артында каршы алган күк бер җыл менә үтеп тә китте. Рөхсәт итегез сезне барыгызны да өлкәннәр көне белән котларга, сезгә хөрүштай сәламәтлек, озын гомер теләргә. Киләсе елда да шушай бергә шушындай матур табыннар артында бергә каршыларга ясар. Аннары инде сүз биләмәнең сәнгать осталарына бирелде. Балаларның дәртле биюләре, кунакларның моңлы җырлары һәркемнең күңеленә хуш килде. Үрмәт авылында да өлкәннәр көне зур бәйрәм төсендә билгеләнде. Мәдәният йортына чәй табыны артына җыелучы ветераннарны биләмә башлыгы Илдар Муллагулов, авыл китапханәчесе Индиза Саттарова котлады. Барыгызга да рәхмәт, семьяларыгызга тынычлык теләйем, һәммәгезгә дә бүгенге көндә олы кешегә бит инде сәламәтлек, һәммәгезгә дә сәламәтлек булсын, илебезгә һәр вакытта да тынычлык, тыныч күк йөзе. Авылның ветераннар советы рәисе Рузил Галиев җыелган халык алдында ветераннар советының эшләгән эшенә отчет ясады. Аннары авылдашлары тарафыннан бер тавыштан янә ветераннар советы рәисе итеп билгеләнде. Нинди бәйрәм җыр моңсыз, дәртле биюләрсез үтсен инде. Мәктәп укучылары иң матур чагу музыкаль чыгышлар белән өлкәннәрне бала чакка алып кайтса, чараны тагы да ямьләргә килгән кунаклар район үзәгенең Илеш инҗеләре төркеме әгъзалары яшьлекләренә алып кайтты. Шулай ук төркемнең актив әгъзалары, хезмәт ветераннары Әнисе Саттарова үз куллары белән эшләгән әйберләре белән таныштырды. Мәрьям Шәмсиева шигъри күчтәнәчләрен, Рәсидә Мустафина моңлы җырларын бүләк итте.
Бәйрәмгә җыелучы чал чәчле апа-абыйлар да кунакларга кушылып, рәхәтләнеп, җырлап, күңел ачып утырды.